الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البرارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, барча галәмнәрне тәрбияләп торучы, барчаларыбызның Раббыбыз, Илаһыбыз булган, барчаларыбызның җаныбыз, тәнебез, ризыгыбыз, көндәлек тормышыбыз аның кулында булган Алла субханаху ва таалагә хәмд сәнә барча мактауларыбыз булсын. Вә һәм дә галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш, безләр өчен зур үрнәк булган, Коръән буенча яшәп күрсәткән һәм һәрберебез аның сөннәте буенча яшәргә тырышып, һәрберебез аның шәфәгатенә ирешергә тырышкан сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең нечкә түреннән чыккан салават шәрифләребез булсын. Һәм шушы җомга намазына кардәшләрем белән күрешәм дип, җомганың әҗер савабына ирешәм дип килгән кардәшләр, Алла субханаху ва тааля безләрнең белеп белми кылган хата кимчелек гөнаһларыбызны кичереп, кылган изге гамәл гыйбадәтләребезне кабул әйләсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Алла субханаху ва тааля үзенең бөек рәхмәте белән безләрне юктан бар итеп, шушы дөнья тормышын безләргә бүләк итеп, анда безне җибәрде. Дөнья тормышы гаҗәеп дәрәҗәдә күркәм, матур булган бүләк. Ул бүләк эчендә, ул рәхәтлек эчендә ләззәт табып яши ала бары тик ул ул бүләкне чын рәвештә аңлаган һәм аның эчендәге бәхетне аңлаган кеше генә. Дөнья дигән тормыш ул вакытлыча тормыш. Моңарга безгә беребезгә дә дәлил кирәк түгел дөньяның вакытлы икәнлегенә. Нинди генә кеше бу дөньяга килсә дә, һәрберебез беләбез, ул дөньяга килгәндә үк аның ахыргы көне инде билгеләнгән. Ул көннәрдән бер көнне китә. Нинди генә яхшы машина алсак та, без беләбез, көннәрдән бер көнне ул туза. Көннәрдән бер көнне ул йөри алмаслык хәлгә ирешә, көннәрдән бер көнне без аны алмаштырабыз. Нинди генә йорт салсак та, беләбез, бу йортның да ахыргы көне бар. Көннәрдән бер көнне аны да ишер яки ишелер вакыты җитә. Кемне генә яратсаң да беләбез, ул кеше белән мәңге була алмыйсың, аерыласың. Кем белән генә дошман булсаң да беләбез, көннәрдән бер көн килеп җитә, ул дошманлыкка чик кую. Һәрбер нәрсә вакытлыча. Дөньяга игътибар итсәң, һәрбер нәрсәнең ахыры бар, бетә торган вакыты бар. Дөньяга игътибар итсәң, бер нәрсәгә дә кагылып, йөрәгеңә кертеп, мәңгелеккә аны бикләп куерлык урын юк. Һәрберсе вакытлыча. Ләкин бетми бер нәрсә генә. Бетми бер нәрсә Раббыбыз белән булган элемтәбез. Ул бер кайчан да бетми. Алла субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллахир рахманир рахим. Кайфа такфуруна биллахи ва кунтум амватан фа ахьякум thumма юмитукум thumма юхйикум thumма илейхи турҗаун. Ничек сез Раббыгызга кафирлек кыла аласыз? Кайфа такфуруна биллахи ничек сез Аллаһка кафирлек кыла аласыз? Ва кунтум амватан сез мәйет идегез. Сез мәет идегез, фәәхьякум, ул сезне терелтте. Thumma юмитукум, ул сезне соңыннан үлдерәчәк. Thumma юхийикум, ул сезне соңыннан терелтәчәк. Thumma иләйһи турҗаун, һәм соңыннан аңа кайтачаксыз. Ягъни адәм баласы шушы дүрт төрле периодны, чорны уза. Шушы чор эчендәге булган бер кечкенә бер урын хаяту дөнья, яшәү тормышы. Шушы чорның, шушы чорларның берсен без бүгенге көндә узып барабыз. Хаяту дөнья, яшәү тормышы. Киләсе чор үлем нәрсә ул? Юкка чыгу түгел. Киемебезне салып, бер халәттән икенче халәткә күчүебез. Раббыбыз белән элемтә бетми беркайчан да. Шуңа да күрә бу дөньядагы иң бәхетле кешеләр кемнәр алар дигәндә галимнәр санап китәләр йөрәкнең өч төрле халәтен. Бу дөньядагы иң бәхетле кешеләр алар шулар ки, бәхетле калеб белән яшәүче кешеләр. Йөрәге бәхетле. Раббысы белән даими элемтәдә. Даими зикер кыла, ягъни даими Раббысын исендә тота. Бөтен гамәлен Раббысының ризалыгын өмет итеп төзи. Бөтен гамәле Раббысының рөхсәте, ризалыгы һәм мәхәббәте аркылы җыела һәм аны шушы яшәеш халәтеннән, шушы бәхет халәтеннән түбәнгә төшерергә тырышкан шайтанга юл куймый. Менә бу кешеләр бәхетле. Чөнки аның дүрт чоры да уза бәхет эчендә. Дүрт чоры да уза бәхет эчендә, аңарга бер ни комачауламый. Калебнең бар тагын бер төре, икенче төр. Ул иманлы калеб, ләкин гөнаһлы калеб. Иманлы, ләкин шайтанга кайбер очракта юл куя үзенең хаталыгы, ялгышлыгы, гыйлеме җитмәве сәбәпле һәм шуның белән хаталана, ялгыша, Раббысының ачуын ала, Раббысы каршында гөнаһ эшли. Өченче бер төр калеб бар, кальбул мәйит. Мәйит булган калеб, мәйит булган йөрәк. Ни өчен мәйит? Чөнки аның тормышы бу дөнья белән тәмамланды. Аның ниндидер вакытлыча ләззәтләре, ниндидер рәхәтлеге, Ниндидер сөенече, елмаюы, көлүе бу дөнья белән тәмамланды һәм бу дөньясы да бәхет хәлендә түгел, вакытлыча сөенеч. Шайтан аңа шатлык дип күрсәтә, ул аны шатлык дип уйлый. Шатлык, шайтан аңа бәхет дип күрсәтә, ул аны бәхет дип уйлый һәм шуңа алданып, үзен үзе һәлак итә торган кеше. Кальбул мәйит. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля шушы мәйет булган калебкә дә шушы мәйет булган калебкә дә мөрәҗәгать итә: "Я ибади, бисмиллаһир рахманир рахим, я ибади аллазина асрафу аля анфусихим, эй минем колларым, кайсылары үзләренә үзләре зыян эшләделәр, ла тaqнату мин рахматиллаһ. Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез." Үзләренә үзләре зарар эшләгән кешеләр, Аллаһның рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиан. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны кичерүче, иннәһу һувал гафур рахим. Дөреслектә ул гафу итүче рәхимле зат. Бу дөньяда дөньяның ләззәтен, дөньяның тәмен татып яши алган иң бәхетле кеше бар. Дөньядагы иң бәхетле кеше. Ул пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Дөнья һәм ахирәт бәхете бергә җыелган. Игътибар итеп карыйк үзебезнең тормышыбызга һәм аның тормышына. Аның кайгыларының берсен генә безгә бирсәләр, күрәбез, бер генә улы яисә кызы үлгән кешенең елларча борчылганлыгын. Яисә шәһәреннән кусалар, яисә тагын башка. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 63 яшендә дөнья куя. 63 яшендәге башындагы һәм сакалындагы чәчләре 14 яисә 17 була. 63 яшь. Бүгенге көндә безнең 30 яшебездә дә 30 яшьне узгач та инде чәч агара башлый. 50 яшьтә инде кара чәчләр калмый диярлек. 63, 14 яки 17, бер риваятьтә килә 14, бер риваятьтә килә 17 ак чәч. Ак чәч каян килә дигәндә, җәмәгать, безгә моңа да дәлил кирәкми, борчылудан. Хәтта кайчагында була, берничә минут эчендә кешенең чәче агарып бетәргә мөмкин, бик каты кайгы хисе, бик каты кайгы, курку аркасында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өч улын күмә. Хәтта хадис килә, Ибраһим улы үлгәннән соң елый, тезенә куя да елый пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Гаҗәпләнә. Моңа гаҗәпләнә Абдуррахман ибн Ауф әйтә, "Әтәбки әнтә я Расулаллаһ?" Син дә елыйсыңмыни, әй Аллаһның илчесе? Вә тәбки әнтә вә тәнһән нас. Син елыйсыңмыни һәм үзең тыясың кешеләрне. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мин тыймадым елаудан. Мин тыйдым ике төрле ямьсез тавышлардан. Ул рәхәт вакыттагы булган кычкыру акырулар. Ул кайгы вакытындагы булган битләрне, киемнәрне ертып елаулар. Шулардан тыйдым мин ди. Тәбкил айн вә яхзанул кальб вә ла нәкулу ма ясхатур Рабб. Күз елый, йөрәк борчыла. Ләкин Раббыбыз ачуын чыгара торган сүз әйтмибез, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Дүрт кызының өчесен күмә үзе исән чагында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Алты баласы үлә үз күз алдында. Иң яраткан хатыны Хадиҗа радиаллаһу анһу галәмнәргә үрнәк булган хатын. Иң яраткан хатыны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи аны да күмә. Абыйсын күмә, туганнарын күмә. Шәһәреннән куыла һәм дөньядагы бозык сүзләрне ишетә. Сихерче, шагыйрь, туганнарны аеручы, ир белән хатынны аеручы. Чәчендә 14 яки 17 ак чәч. Бу нәрсәне аңлата? Димәк, дөньядагы булган мәшәкатьләр аны кайгыртмый. Ул бәхетле. Аңа борчу хәсрәт тәэсир итми. Ә ни өчен соң алай да 14 яки 17 ак чәч барлыкка килгән икән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең башында һәм сакалында бергә? Абу Бакр радиаллаһу анһу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килә дә әйтә, Расулаллаһ, синең чәчең агара башлады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, чәчем агара ди, Худ сүрәсе һәм аның сеңелләре аркасында. Худ сүрәсе һәм аның сеңелләре Бу сүрәләрдә иңә кыямәт көненең дәһшәтле вакыйгалары турындагы хәбәрләр. Кыямәт көне турындагы хәбәрләр килеп, аның өчен куркып, борчылып, үзенең өммәте өчен куркып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең чәче агара, ә балалары үлгәне өчен яисә шәһәреннән куылган өчен түгел. Дөньядагы бәхетле кеше. Аллаһ Тәгаләнең динен читкә куйган кеше, Аллаһ Тәгаләнең динен, канунын читкә куеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен читкә куйган кешенең ни дөньясы юк, ни ахирәте юк. Дөньядагы кечкенә генә борчуга чәче агара, йөрәге авырта башлый. Машинасы ватылган, чирләп киткән, бурычка чумган, зур гына штраф алган, дөньяга кергән йөрәге белән, тәне белән, җаны белән ахирәте онтылган, Раббысы омтылган, ике дөнья рәхәтен сизми. Шуңа да җәмәгать һәрберебез бәхет эзли. Ләкин фани дөньяда аны йөрәгебезгә кертүдә фани дөньядагы булган кешеләрнең безләргә мөрәҗәгать итеп сөйләвендә һәм аны, аны бу кеше без турында сөйләгән өчен борчылуыбызда безгә бәхет юк. Кечкенәдән тәрбиялиләр балаларны, кеше ни әйтер? Кеше ни әйтер? Бу гамәлне эшләмә, кешедән яхшы түгел. Бу гамәлне кылма, кеше ни әйтер? Шушы кеше ни әйтер белән үзен чикли, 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 шул хәтле чикләп куя хәтта бер егетне ишеткәнем бар. Эшкә чыга алмый. Әнисе эшли, аны ашатып ята. Акчасы юк. Кулына кирәк алып эшкә чыга алмый. Кеше ни әйтер? Иләнә алмый, кеше ни әйтер? Балалар үстерә алмый, кеше ни әйтер? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен ирештерә алмый, кеше ни әйтер? Җомга намазына барган вакытта Үзенең мөселман икәнлеген, намазда икәнлеген әйтергә ояла, кеше ни әйтер? Ул кеше синең бәхетеңә кайгыра, синең кайгыңа сөенә. Син үлсәң үлгән икән ди. Балаң туса, котлыйм ди, бетте. Авырып китсәң, эй авыргансың икән, шатлыгың булса, теле белән бер сүз әйтсә дә, йөрәгеннән икенчене уйларга мөмкин. Сиңа бәхет теләмәгән, сиңа шатлык теләмәгән, синең өчен гомумән борчылмаган кешедән куркып, ахирәтне дөньяга алмаштыра кайберләр. Бәхетне бәхетсезлеккә алмаштыра. Шуңа да җәмәгать вәгазьнең башына иншалла әйләнеп кайтыйк. Алла субханаху ва тааля дөньябызны бирде безгә бүләк итеп. Бу дөнья гаҗәеп дәрәҗәдә матур тормыш, әгәр дә анда бәхетне без аңласак кая икәнлеген. Әлхәмдулилләһ дип әйтә белү. Мәшәкать килеп очрашты, очраштык мәшәкать белән. Әлхәмдулилләһ. Аллаһ Тәгалә моны теләде. Галимнәрнең тормышларында булган вакыйга Аллаһтан сорап, сораган нәрсәсе ирешсә кулына бер тапкыр сөенсә. Әгәр дә Аллаһтан сорап, үзе сораганы ирешмичә башка нәрсә ирешсә, ун тапкыр сөенә торган булалар. Ни өчен дип сораганда әйтә, беренчесе минем теләк, икенчесе Аллаһның теләге. Безгә килеп әйттеләр икән, сакалың зур дип. Яисә бабайга әйләнгәнсең дип. Яисә чәчеңне алдырдың мәллә ник яулык яптың дип. Әлхәмдулилләһ. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында сахабалар ишеткән сүзләрнең бер кечкенә генә өлешен ишеттек. Гайсә алейхиссәлам әйтә, әгәр дә син үзең турында сүз ишетсәң, бер кайчан да кайгырма. Әгәр дә синең турында сөйли торган сүз дөрес булса, сөен. Бер гөнаһың китте. Әгәр дә синең турында сөйли торган сүз ялган булса, сөен. Бер нинди авырлыксыз бер изгелек эшләдең. Бер нинди көч куймыйча бер изгелек эшләдең. Шуңа да күрә, җәмәгать, тормышыбыз вакытлыча кыска, өлгерә алмыйбыз. Коръәнне ятлап өлгерә алмыйбыз. Кануннарны өйрәнеп өлгерә алмыйбыз. Сөннәтне тормышыбызга кертеп өлгерә алмыйбыз. Вакыт бик тиз уза, әҗәл килеп җитә. Раббыбыз белән күрешү вакытыбыз килеп җитә. Көндәлек тормышыбыздан ачып карыйк кенәгәбезне. Нәрсә язылган ул кенәгәбездә? Дөнья өчен һәм ахирәт өчен. Мәңгелек йортыбызга нәрсә бүген салдык? Мәңгелек йортыбызга нәрсәне җыйдык? Нинди сүз белән изгелек эшләдек? Нинди гамәл белән изгелек эшләдек? Нинди намазыбыз дөрес булды? Кайсы намазыбызда хушу белән укыдык Раббыбызны зикер кылып? Уразабызны нәрсә өчен кылдык? Карыйк әле, җәмәгать. Галимнәр әйтәләр. Галимнәр әйтәләр үзләренең сүзләрендә тәфсир кылган вакытта Вакыйга сүрәсенең «Ва кунтум азваҗан саласah» дигән аятны. Сез өч төркемгә бүленерсез. Кемнәр алар өч төркемнәр? Фа асхабул мәймәнәти ма асхабул мәймәнә. Уң як әһелләре. Кемнәр соң алар уң як әһелләре? Фа асхабул мәшәмәти ма асхабул мәшәмә. Сул як әһелләре. Кемнәр соң алар сул як әһелләре? Вассабикун ассабикун улаикал мукаррабун. Сәбикун, узучылар, Аллаһка якынайганнар. Галимнәр тәфсир кылып әйтә, адәм баласы шушы өч төркемнең һәрберсе белән инде бу дөньяда яши. Шушы төркемнең бу дөньяда инде яши ул аның белән. Карыйк үзебезне, кайсы төркемдә без? Аллаһның рәхмәте киң. Аллаһның рәхмәте киңлегенә сөенеп, тынычланып, укылмаган намазларыбыз өстәлер кебек бу дөньядан киткәч, тотмаган уразаларыбыз өстәлер кебек дөньядан киткәч, кылмаган изгелегебез өстәлер кебек һәм хафизләр белән Муҗтәһидләр белән, Раббысы юлында тырышучылар белән бергә кубарылырбыз кебек бу дөньядан киткәч, җәннәт белән инде сөендерелгән кебек яшибез. Өч төркемнең кайсында без бүген? Китабыбыз уң яктан биреләме? Карыйк, анда ни язылган. Бүген укыйк үзебезнең китабыбызны. Иртә белән тордык, эшкә бардым. Нинди максат куйдым? Эштә сөйләштем фәлән кеше белән. Ничек сөйләштем? Ашадым. Йокладым. Гамәлләремне үтәдем. Аллаһ ризалыгы өчен ни эшләдем бүген? Кенәгәбезне ачып карыйк һәм үзебезне билгеләп куя алабыз шушы вакытта. Кайсы төркемнән без? Сул яктанмы яисә уң яктанмы? Яисә мукаррабунмы? Шуңа да, җәмәгать, хәлләребез гаҗәеп дәрәҗәдә җиңел. Раббыбызга зикер кылмаска, гыйбадәт кылмаска бернинди дә киртәбез юк. Гыйлем алмаска бернинди киртә юк. Тәхәҗүд укымаска, ураза тотмаска бернинди киртә юк. Раббыбызның сөекле колларыннан булырга шулай ук бернинди киртәбез юк. Алла субханаху ва тааля калебләребезне иман нуры белән нурландырса иде. Алла субханаху ва тааля безләрнең өч төркемнең уң як әһелләреннән яисә мукаррабуннардан була алуларыбызны насыйп әйләсә иде. Алла субханаху ва тааля сөннәтне торгызучылардан булуларыбызны насыйп әйләсә иде. Алла субханаху ва тааля аның динен өйрәнеп, халыкка ирештерүчеләрдән булуларыбызны насыйп әйләсә иде. Алла субханаху ва тааля калган гомерләребездә, калган көннәребездә Шайтанның безне дөнья белән бутавына алданмыйча, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яшәүләребезне насыйп әйләсә иде. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгалә бу дөньядан китүебезне дә сөенеч булып, Аллаһ Тәгалә каршына кайтуыбызны да сөенеч кылса иде. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә ике дөнья бәхетенә ирешә алуларыбызны насыйп әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуал гафурur рахим, аль-джавадул карим, аль-алиюл азим. Ас-сами'у дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Алла субханаху ва тааля бу дөньяда аның сөекле колларыннан була торган тагын бер гамәлне күрсәтте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Әһлул мәгъруф фид дөнья һум әһлул мәгъруф фил ахира". Изгелеккә чакыручылар, Изгелеккә чакыручылар бу дөньяда, алар ахирәттә дә изгелеккә чакыручылардан булырлар. Һәм изгелеккә чакырган вакытта, халыкка хаклыкны өйрәткән вакытта үзенең бер кагыйдәләре бар. Мәсәлән, галимнәр аңлаталар, әт-таваддуд илән-нас, кешеләрне ярату. Кем генә булуына карамастан. Моның урыны нинди икән исламда? Аиша радиаллаһу анһадан килә хадис. Аиша радиаллаһу анһадан килә хадис, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә дә сорый, рөхсәт сорый аның янына керергә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтәләр бу кешенең кем икәнлеген. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фәбисәл ибнул ашира". Ибнул Ашира бик әшәке кеше. И'зану ләһ, рөхсәт бирегез аңа. Ибнул Ашира керә. Керә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына, бозык кеше диде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аның белән елмаеп, йомшак итеп сөйләшә. Йомшак итеп сөйләшә. Һәм шуннан соң Гайша радиаллаһу анха гаҗәпләнә һәм сорый: "Я Расулаллаһ, культәлләзи культ?" Я Расулаллаһ, син әйткән сүзеңне әйткән идең. Сумма аланта лахул каул. Соңыннан аның белән йомшак сөйләштең. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Я Аиша, эй Аиша, Аллаһ Тәгалә каршында кыямәт көнендә иң бозык хәлдә була шул кешеләр, кемнәрдән кешеләр качса, тәракахуннас биттикаа фухшихи, аның бозыклыгыннан куркып. Аның бозыклыгы аркасында кешеләр аннан качса, бу кеше кыямәт көнендә иң әшәке урында булыр ди. Бу хадис аркылы галимнәр аңлаталар. Бозык кешегә дә елмаеп сөйләште Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Аңлаталар Коръәндәге аят белән. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Идфа биллати хия ахсан фа иза аллази бейнака ва бейнаху адаватун кааннаху валийун хамим. Яхшылык белән җавап бир. Шуннан соң синең белән аның арасында дошманлык булган кеше сиңа яраткан якын дустыңа әйләнер, ди. Шушы сүзләрне әйткәннән соң, дип әйтә галимнәр, кайбер кешеләр уйлый, мин бит монафик буласым килми. Монафик буласым килми, ничек инде мин? Ничек инде мин монафик булып, эчемдәгене күрсәтмичә тыштан елмаеп, Аллаһ Тәгаләгә ихлас гыйбадәт кыла алыйм соң дип әйтәләр. Нәрсә ул монафиклык дип галимнәр әйтә? Монафиклык ул Монафиклык ул үзеңнең бозыклыгыңны яшереп, Тыштан матур булып күренергә тырышу, ниндидер мәкерле уең аркасында. Менә ул монафиклык. Ләкин кемгә дә карата булган ачуыңны йотып, аның белән елмаеп сөйләшү монафиклык түгел. Бу киресенчә гакыйдәне дөресләү, бу киресенчә кешеләрне үзгәртү, диде галимнәр. Ни өчен? Игътибар итик аяткә. Аллаһ субханаху ва тааля нәрсә ди? Яхшылык белән җавап бир һәм соңыннан ни була? Аның белән синең арагызда дошманлык ди. Дошманлык бар. Ачуың килә бу кешегә. Бу кешене күрәсең килми. Яхшылык белән җавап бир. Шуннан соң ни эшләр ди? Аның белән синең арасында дошманлык булган кеше яраткан якын дустыңа әйләнер. Һәм шул вакытта әйтәләр, мин аның белән мәңге дус буласым килми. Ничек мин бу кеше белән дус булыйм, шундый бозык, шундый фәхешлек эшләүче кеше. Әлбәттә, бер кашан да изге кеше белән гөнаһлы кеше, изге кеше белән бозык кеше дус була алмый. Хәтта мөселманнар арасында да карасаң, тәкъва белән тәкъва дус, зәгыйф белән зәгыйф дус. Бу аяттан нәрсә аңларга була? Яхшылык белән җавап бирүең, аның хәленә төшеп дуслашуың түгел. Үзеңнең халәтеңне, изге хәл, изгелек, хаклыкта булган халәтеңне югалтмыйча, аны үзгәртүең икән, ул да үзгәрә, тәүбә кыла һәм хаклыкка килә. Шуннан соң дус буласың. Шуңа да күрә халыкка хаклыкны ирештергән вакытта аны да газаптан чыгарырга тырышыйк. Аңарга карата йомшак эндәшик. Бит Алла субханаху ва тааля әйтә: "Валау кунта фаззан гализал кальби ланфадду мин хаулик" дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә әйтә, әгәр дә син ачулы, каты булсаң иде, синнән кешеләр качырлар иде диде. Алла субханаху ва тааля Аның динен халыкка дөрес иттереп ирешә ирештерә алуларыбызны насыйп иләсә иде, калебләребезне иман нуры белән нурландырса иде, аның рәхмәтенә вәгъдә иткән җәннәтләренә ирешүләребезне насыйп иләсә иде. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна аля наби я әйюһәлләзина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Аллаһумма игъфир лил муъминина вал муъминат вал муслимина вал муслимат ал ахьяу минхум вал амват иннака муджибуд да'ват ва рафи'уд дараджат ва кадиил хаджат. اللهم انصر من نصر الدين امين اللهم انصر من نصر الدين امين اللهم انصر من نصر الدين امين واخذل من خذل الدين وعباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله اكبر لو كنتم تعلمون واقم الصلاه.